Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучылар. Бүгенге тапшыру хискә, уйга, моңга бай булачак. Чөнки сүзебез әле бүген дә юксындырып искә төшә торган улы бер шәхес Шамил Закиров турында. Ул Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 300 елга якын директор булып эшләгән җитәкче, милләтнең улпат бер заты иде. 15 март көнне аның тууына 70 ел тулды. Ул көнне камаллылар аның каберен зират кылдылар. Ә кичен театрда куелган спектакль Шамил абыйның якты рухына багышланды. Шамил абый дип гади генә әйтеп сөйләвем шуннан Мәдәният институтында укыганда ул безнең мөгаллимебез булды. Сценарий язу осталыгы дигән дәресләр алып барды. Группабызның кураторы иде. Икенче курста укыганда Казан аэропортында бөтен институт белән чаллыга аны эшкә озату мизгелләре әле дә күз алдында. Әйе, аны озатырга бөтен институт килде һәм күпләрнең күзендә яшь иде. Чөнки Шамил абый бигрәк тә безнең кебек авыл егетләре өчен укытучы гына түгел, бер туган абый кебек якын бер кешегә әверелгән иде. Шамил абыебыз Чаллыда шактый еллар эшләп, Казанга әйткәнебезчә Камал театры директоры булып кайтты. Журналист Флёра Низамова язганча, күләгәдәге мәдәният министры булды. Без бүген гомерен милләткә хезмәт итүгә багышлап, күңелләрдә сүрелмәслек җылы калдырып киткән Шамил Зиннур улы Закировның якты рухын искә алырбыз. Һәм бу гамәлне аның иң яраткан әсәрләреннән берсе Кәрим Тинчуринның Зәңгәршәл спектакленнән Мәйсәрә һәм Булат дуэты белән башлап китик. Салих Сәйдәшев музыкасы, Наилә Юпов, Флёра Хәмитова һәм Камал театры хоры башкаруында яңгырый. Эфирда Татарстан дулкынында программасы. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының директоры, Татарстанның һәм Россия Федерациясенең ат казанган мәдәният хезмәткәре Шамил Закировның якты рухын искә алган мәлебез. 15 мартта аның тууына 70 ел тулды.
Шушы күп кырлы талант иясе, олы шәхес турындагы уйлар моннан төп-төгәл 10 ел элек булган бер вакыйганы хәтердә яңартты. Әйе, моннан төп-төгәл 10 ел элек 2005 елның 15 март көнендә Галиәскәр Камал исемендәге театрга Шамил абыйның 60 яшьлек юбилей кичәсенә җыелган идек. Без менә шул кичәнең язмасын юллап таптык һәм бүген әнә шул вакытта әйтелгән сүзләрне, фикерләрне сезнең белән бергәләшеп тыңларга булдык. Тыңлаучылар арасында шул кичәдә булган, тамаша кылган дусларыбыз да бардыр. Алар хәтерлидер, кичәне Татарстанның халык артисты Луар Шакирҗан алып барган иде. Һәм ул Шамил Закировның тормыш юлы турында былай дип сөйләгән иде. Ул үзе Чистай районы Нарат елга авылында туа. Кәрима апа белән Зиннур абыйның 2 кыздан соң бик көтеп алган малае була ул. Әтисе аны бик яратып кадерләп үстерә. Ул заманда укымышлы кешеләр бик кирәк һәм бик сирәк була. Шуңа күрә кичкенә Шамилнең кичкенәдән хәреф таный башлау белән китаплар дөньясына чумуына куана гына Зиннур абый. Иске мәчетнең чормасындагы совет әдәбияты журналлары берәм-берәм Шамилләр ине күчеп бетә. Әнә шулай бу гаиләдә белемгә омтылалар. 5 үсәләр. Әле алай гына да түгел, ятим калган туганнарның бер малае да алар белән гаилә баласы булып бергәләшеп үсәләр һәм бу гаиләдә барсы да югары белемгә ия булалар. Мәктәптә укыганда да Шамил беренчеләрдән була. Кичәләр оештырулар дисеңме, яңа ел бәйрәмнәре, Мстин газеты чыгаруы, аңа мәкаләләр язу, рәсем ясау, шигырьләр чыгару дисеңме. Шулай ук башка бөтен эштә дә ул идеяләр табып башлап йөрүчеләрдән була. Бик яхшы укый, рус телендә, татар телендә үзенең тырышлыгы белән мөкаммәл өйрәнә ул. Шамил Зиннурыч 10 классны күрше Мөслим авылында тәмамлый, алтын медальгә. Аннан соң ул вакытта бик тә гөрләп торган данлы вуз Химика технология институтына килә. Хәер, аңа кадәр әле ул күрше авылда 1 ел рус теле укытучысы булып та эшләргә өлгерә. Бу вакытта Химика технология институтында төрле әдәби музыкаль кичәләр, очрашулар узып тора һәм шуларның иң үзәгендә кайный Шамил Закиров. Шул чорда буны белүчеләр әле юкта шикелле. Казан театр училищесының татар бүлегенә Марсель Сәлимҗанов белән Рифкат Бикшәнтәев курсына укучылар кабул ителә. Ул технология институтын ташламыйча гына бирегә дә имтихан биреп карый. Һәм аны кабул итәләр. Монысына да үзем шакит. 1 ел без бергә укыдык. Ул безнең күңелебездә бик тәрбияле, бик тәртипле, белемле, кешелекле, ярдәмчел, яхшы дус булып истә калды һәм бүгенгә кадәр шулай. Ләкин мөгаен белемне ул күбрәк якын күргәндер. Аңа югары белем кирәк булуын сизгәндер. Ул безне ташлады. Химия технология институтын тәмамлады. Аннан соң ул заманда иң тырыш, иң җитез егетләр генә эшли торган Комсомол өлкәсендә эшләде. Ленинградка барып аспирантура тәмамлады һәм менә дигән оештыручы милли белгеч булып Казанга кайтты. Мәдәният институтында укытты. Аны шул чакта гөрләп торган КамАЗга чакырып алдылар. Энергетик культура сарайының директоры иттеләр. Эш анда да гөрли башлады. Аны яңадан да шәһәр советының мәдәни бүлеге мөдире итеп чакырдылар. Анда да эш куәтләнде һәм шушы эшчәнлеген 20 еллап читтән күзәтеп торган элекке остазы Марсель Сәлимҗанов аны 1985 елда 5 февральдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына директор итеп чакырды. Димәк, аның менә дигән оештыру сәләте бар. Димәк, ул театрны, сәнгатьне ярата, артистларны аңлый һәм димәк, аның коллективта менә дигән авторитеты бар. Аннары Луара Шакирҗан Шамил Закировка багышлап үзе язган шигырьне халыкка ирештерде. 60 яшь ул иратның иң асыл чагы. Картаю дип уйламагыз аны тагы. Картаю ул гомумән Карурманда гына, театрга юганың аяк басканы.
60-ны син 70-ләргә якын димә. 60 бит ул әле генә 50 узган. Кояш йөзле, кояш төсле, кояш үзе март айында сиңа җылы кулын сузган. Күктә кояш нурын чәчсә, җан ясе канатлана һәм шатлана, балкып тора. Күк кояшы гына җитми театрга. Безнең кәеф башта директордан тора. Шамил дигән кояш чыкса, рәхәт безгә, рәхмәт дибез ошбу якты көнебезгә. Уңдырышлы була кылган эшебез дә, елмаешып карыйбыз без бер-беребезгә. Кояшны шул кайчак инде табигый хәл болытлар да каплаштыргалый. Андый чакта беркем калмый приемныйда. Барда шыпырт, хәтта кагаз кыштырдамый. Ләкин бит ул март кояшы нурын суза, барда тозбыз йөри башлый, болыт уза. Тагын балкып, кояшлы йөз күренеп китә, җылынып китә шунда хәтта мәрмәр плитә. Саны китсәң, күп булгандыр синдә гасыр, балкып торган йолдызлары театрның. Бар микән тик ак төндәге кояш кеби тәүлек буе эштә янган директорың. Ялга китеп барсаң, номиз итеп, утырабыз ятим булып сине көтеп, озак йөрмә, тизрәк кайт, синнән башка әйтерсең күгебезнең чите китек. Менә шулай, Шамилебез, безнең хәлләр, зинһар нурың күбрәк өлеш, безне жәллә. Синең җылың яшәтәбез тереләрне. Дуга була рухларына үлеләрнең. Һәр хезмәткәреңнең сиңа армый, таумый, озын гомер теләмәгән көне калмый. Не пропадем син булганда безнең янда. Куркытмыйдыр аш, үлем дә бу заманда озатырсың матур итеп бу дөньядан. Моннан 10 ел элек Камал театрында узган кичәдә Шамил Закировка багышлап язылган шигырьләр күп булды. Татарстанның халык шагыйре, дәүләт эшлеклесе Разил Вәлиев тә әнә шундый шигъри күчтәнеш алып килгән иде. Ләкин әле аңа кадәр шигырен укыганчыга кадәр ул булай дип әйткән иде. Мин гомер буе Шамил Зиннур угына сокланып, шаккатып, гаҗәтләнеп яшәдем, әмма ләкин бер кашан да аннан көнләшмәдем. Чөнки бу дөньяда ни кадәр генә катлаулы эшләр булса да, минемчә, театр директоры, театр башлыгыннан да ул эштән дә катлаулырак эш бар микән тагын. Бер бөек кеше әйткән, 30 кешелек театр труппасы белән җитәкчелек итү, 30 меңлек армия белән җитәкчелек итүгә караганда авыррак, катлаулырак дигән. Без инде үзебезнең халкыбызның, милләтебезнең язмышы турында бик күп сөйләшәбез, кулдан килгән кадәр гамәлләр дә кылырга тырышабыз. Әмма ләкин дәүләтсез халыкның чын мәгънәсендә алга китүенә, үсүенә, саклануына безнең иманыбыз камил түгел. Чыннан да халык булып, чын мәгънәсендә аягында нык басып яшәсен өчен, милләт булып дөньяга чыксын өчен аның иң беренче чиратта дәүләте булырга тиеш. Һәм без соңгы елларда үзебезнең президентыбыз, дәүләт советыбыз, хөкүмәтебез җитәкчелегендә бу өлкәдә инде шактый эшләр башкарырга өлгердек. Әмма ләкин без бер кайчан да дәүләтсез булмадык. Хәтта безнең дәүләтләребез, ханлыкларыбыз җимерелгәндә дә безнең дәүләтебез сакланып калды. Һәм аның беренче билгесе ул да булса театр. Театрны дәүләт белән чагыштырыр идем. Чыннан да театр бигрәк тә безнең татар милли театры, академия театрыбыз ул үзе бер мөстәкыйль дәүләт кебек. Бу театрыбызның үзенең законнары бар. Бу театрда инде күптәннән гомергә 100 ел буена татар теле, дәүләт теле. Без инде үзебезнең телебезне онытып барган вакытта да, театрда һәр вакытта да үз телендә, дәүләт телендә, татар телендә сөйләштеләр һәм сөйләшәләр һәм сөйләшәчәкләр. Бу театрның үзенең гореф-гадәтләре, үзенең йолалары бар. Бу театрның үзенең патшасы бар һәм ул Шамил Зиннур улы Закиров. Бу театрның үзенең министрлары бар, бу театрның үз халкы бар. Һәм безнең милләтебез турында сүз алып барабыз икән, безнең театрыбыз милләтебезне саклап калуда бәләкәй генә дәүләт буларак та үзеннән бик зур өлеш кертте. Мин әле Шамил туганга үзем бик рәхмәтле кеше. Ул заманда иң беренче булып мине композитор Рәшит Абдуллин белән таныштырып, иң беренче җыр яздырган кеше. Ул беренче тапкыр мине шушы театрга чакырып, "Әйдә барыйк, кызлар карыйк" дигән спектакль, пьеса яздырган кеше. Һәм шул вакытта Шамил Зиннур белән ныгытып танышканнан соң, менә мин мондый шигырь язган идем һәм ул минемчә Шамил туганга бүген бик тә туры килә. Театр. Әйләнә дөньялар кешеләр, кышларым язларга әйләнә,
шаккатып онытып торам мин йөрәгем ярасын бәйләргә. Әйләнә авыллар, шәһәрләр, кайгылар шатлыкка әйләнә. Чуалган, таралган уйларым тезелә шул вакыт сәйләнгә. Сәхнәгә чыгуга һәр вакыт нигәдер телләрем бәйләнә. Әйтерсең язмышым шушында түгәрәк бәхеткә әйләнә. Бу залга керүгә һәр кеше иң яхшы кешегә әйләнә. Кайгысын калдырып урамда кергән күк илаһи бәйрәмгә. Патефон табасы шикелле театр сәхнәсе әйләнә. Елата, җырлата, юада театр корылган хәйнәгә. Моннан 10 ел элек Камал театрында булган кичәдә Разил Вәлиев Шамил Закировка багышлап менә шундый шигырь сөйләгән иде. Әлеге кичәнең язмасын тыңлый барабыз, хәтердә истәлекләр яңара бара. Менә тагын бер фрагмент Шамил Зиннур улының юбилей кичәсендә аның бер туган инесе, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров та абысын котлап чыгыш ясаган иде. Безнең якларда үзеннән улы абыйга әзи диләр. Ул минем әзием. Үзегез беләсез, үскән чакта да, малай чакта да әзие булган малайга бераз гына үзенең чырдашлары алдында гуруррак булырга да нигез булган. Мин һәр вакыт шуны тыеп яшәдем, шуны тыеп үстем. Инде бераз үсә төшкәч, мәктәпләрдә, без төрле мәктәпләрдә укыдык, чит авылда да. Минем әз башымы катырмадылар, абыйың гел 6 медальгә укытып чыкты, абыйың гел 5кә укыды, син. Ансы да булды. Инде әзи җылысында, аның тирәсендә үсү әлбәттә бик матур хатирәләр калдырды яшьлектә. Ул бүгендә онытыла торган түгел. Мин безнең әти белә әнине искә алмыйча булдыра алмыйм. Шушы күңел җылылыгын, мәрхәмәтлелекне безгә бигрәк тә минем әзигә алар иңдергәндер дип уйлыйм. Без барыбыз да шундый халкыбыз алдында үзенең эшчәнлеге белән, үзенең мәрхәмәтлелеге белән, үзенең кешеләргә карашы белән ихтирам казанган әзинең кичәсендә булуыбызга шатбыз. Әлбәттә, бу безгә зур горурлык хисләре уята, чөнки шундый талантлы коллектив белән җитәкчелек итәргә, шундый талантлы халкыбызның энҗе мәрҗәннәренә тиң талантлы шәхесләре белән шуларга тиң дәрәҗәдә эшләргә, күп еллар буена эшләп, шуны тартып барырга, әлбәттә, бу безнең өчен бик зур мәртәбә, безнең гаиләбез өчен, безнең барлык туганнарыбыз өчен дә зур шатлык хисләре кичерергә нигез бирә. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закировның 2005 елның 15 мартында абысы Шамил Зиннур улының юбилей кичәсендә ясаган чыгышын тыңладык. Гомумән, бу кичәдә һәр чыгыш Шамил Закировны яңа бер ягы белән ача, яңа ягы белән күрсәтә торды. Әйтик, менә Оренбург рус театры баш режиссеры Рәфкат Исрафилов мондый фикер әйткән иде. Шамиль Зиннурович, дорогой мой, я думаю, что ты делаешь подвиг. Действительно, командовать национальным театром не так-то просто. Если у тебя 300 человек, значит 300 гениев. И из 300 гениев командовать не так-то просто. Я думаю, что после Саввы Морозова, вот из таких последних магикан, я думаю, что ты продолжаешь именно эту линию. Я не знаю другого человека, поверьте мне, я как секретарь Союза театральных деятелей знаю очень много национальных театров. Я не знаю, кто бы отдал душу свою жизнь ради театра. Я думаю, что Шамиль Зиннурович отдает все то, что у него есть. И жизнь, и совесть, и все, что угодно. Я преклоняюсь перед тобой, потому что ты сегодня сохраняешь то национальное искусство, которое сегодня действительно является голосом совести. Ты у нас являешься голосом совести. Моннан төп төгәл 10 ел элек ясалган язманы тыңлыйбыз. Ул вакытта Шамил Закировны котларга килгән дуслары күп булган икән. Менә чамалау өчен әйтик, кичәнең язмасы 4 сәгатьтән артып китә.
Чыгыш ясаучыларның концерт номерларының никадәр күп булганлыгын күзалларга мөмкиндер. Шулай да чыгыш ясаучылар арасында иң күбе аның коллегалары төрле театрларның вәкилләре. Без аларның кайберләренә генә, үзгә бер фикер әйткәннәренә генә тукталыйк. Менә Әлмәт татар драма театрының ул вакыттагы баш режиссеры, драматург Гафур Каюмовның әйткәннәре. Аны без театр кысасына сыйдырга тырышабыз, ләкин аны сыйдырып булмый. Театр кысасына сыярлык кеше түгел ул. Шамил Зиннуров дигәч тә минем күңелемә улуг җан иясе дигән кеше күз алдына килә. Бу дөньяда мөгаен режиссерлык та, директорлык та иң зур профессия түгелдер. Бу дөньяда иң зур профессия кеше булу. Минемчә Шамил Зиннуров менә шундый улуг җанлы бөек кеше. Аның янына бер бәләкәй кеше килеп керсә дә, ул җанын жарып бирә. Әгәр дә ул кешегә кирәк икән, ул шунда җыгылып үләргә мөмкин, аңа ярдәм итәчәк. Шуңа күрә, әгәр дә безнең җир йөзендә 1% кешелек Шамил Зиннуров кебек булса, без күптән коммунизмда булган булыр идек инде. Сезнең хезмәт диңгездәге бер тамчы түгел. Сездән күрә без үсеп җиттек, безнең сакаллар агарды. Без азмы күпме тырышабыз. Без сезнең йөзегезгә кызыллык китермәскә тырышабыз, Алла бирсә. Хезмәтегезне дәвам итәрбез. Туфан ага Миңнуллин 2005 елда Шамил Закировның иҗат кичәсендә ул былай дип чыгыш ясаган булган. Театр үзенең төзелеше белән, структурасы белән ул бик күп илләрнең туграсын, ягъни гербысын хәтерләтә. Күп илләрдә гербта ике башлы кара кош тора. Алар ни өчендер ике карап торалар. Менә театрда да җитәкчелек менә шушы герб кашаган. Анда бар директор, анда бар баш режиссер. Бик күп театрларда менә шушы ике бер кошның ике башы власть буйламыйча индекәләр. Һәм менә шушының аркасында бик күп театрлар тарала. Менә безнең төп театрыбыз Татар дәүләт академия театрында бик озак еллар инде Худайның биргәненә шөкер, менә шушы каракышның ике башы читкә карап тормыйлар, бер-берсенә карап торалар. Ул безнең хөрмәтле Рәшид апабыздан килә. Алар Марсил белән шуның кадәр уртак тел табып эшләделәр. Һәм аның эшен Шамил дәвам итте. Һәм алар Марсил белән бер-берсен аңлап, бер-берсенә ярдәм итеп эшләделәр. Һәм театр шуңарга күрә һәр вакыт ул үзенең югары кимәлендә, югары дәрәҗәсендә булды. Марсилне алыштырды безнең Фәрит Бикшәнтәев. Шамил үз урынында. Менә аларга инде менә шушы бирелгән властьны театрның традициясе буенча саклау бурычы куелган. Киләчәктә театрның гомере узын. Анда директорлар да килеп китәр. Анда баш режиссерлар да килеп китәр. Чөнки аның театрның гомере 100 еллар, 200, 300 еллар белән татар театрының гомерен мин бәялим. Анарга кабер казучылар сөенмәсеннәр, аның тарихы озак булыр. Инде әйтәсе килгән тагын бер сүзем бар. Театрда ул гомергә әйтелә торган сүз рус театрларында әйтелә. Театрның хуҗасы Его Величество актер диләр. Шуңарга күрә 3 баш булып чыкты хәзер монда. Менә шушларны саклап, шушларны бер-берсе белән килештереп яшәү ул акыллы кешеләр эше. Менә милләткә хезмәт итүнең, сәнгатькә, театр сәнгатенә хезмәт итүнең үрнәге. Менә мин шушы яктан яшәсен татар театры, яшәсен аны олылый белеп, уртак тел табып, төп максатка хезмәт итүче кешеләр, һәм директоры, һәм баш режиссеры. Бу очракта әлбәттә без Шамилне котлыйбыз. 2005 елда моннан 10 ел элек ясалган язма белән танышуны дәвам иттереп, Рәшид Яхфәрнең тавышын ишетик. Шамил Зиннурович, сез татар халкының күзгә күренми торган лидерларның берсе дип әйтергә мин. Һәм менә милләт хадиме дигән бер грамота белән бүләкләргә диеп җибәрделәр. Хадим дигән сүз ул ялчы дигән сүз. Халыкның минемчә сез ялчысы һәм бәхетегезне шунда таптыгыз, һәм иң зур бәхетегез минемчә шушы халык хадиме булудыр. Мин инде күп җирләр, күп кешеләр күргәнем бар, ләкин сезнең шикелле ихлас кеше, сезнең шикелле кешелекле кеше, сезнең шикелле фидакар кешене әле мин безнең театр сәнгате һәм гомумән сәнгатькәрләр арасында бик әзләрне генә беләм сезнең кеше. Рәхмәт сезгә булуыгыз өчен, бергә булыйк.
Язучы һәм галим Фуат Галимуллин кичәдә Шамил Закировның куйган хезмәтләрен югарырак, фәннирәк димме, баскычка күтәрелеп бәйләгән булган. Шамил Зиннурчының мондый биеклеккә ирешүенең төп сәбәбе ярату, кешеләрне ярату. Моның мисаллары бихисап. Чынлап та ул үзенең хезмәттәшләрен, сәнгать әһелләрен, театр коллективын, әдәбиятны, сәнгатьне, үзенең тамашачыларын, халкын ярата. Менә шушы аңа көч бирә, шушы аңа дәрт бирә, шушы аңа менә мондый биеклекләрне яуларга булыша. Композиторларның, рәссамнарның, театр эшлекләренең, журналистларның, архитекторларның барыбызның да иң якын дусты. Ул театрны үзенең хезмәттәше, бөек режиссер Марсель Сәлимҗанов белән шушы дәрәҗәгә җиткерде. Инде шушы да җитәр иде кебек. Ләкин юк, бу тынгысыз кеше һаман да үзенең эшчәнлеген киңәйтә бара. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнендә туган тел бәйрәмен уздыруны уйлап чыгарды ул. Һәм елдан-ел бу бәйрәм яңадан-яңа көчкә ия була бара. Ул безнең улуг язучыбыз Гаяз Исхакыйның туган авылында Мәдәният министрлыгы белән бергә Гаяз Исхакый укуларын оештырып җибәрде. Кызыл Байрак авылында бөек композиторыбыз Салих Сәйдәшевнең ел сайын гаҗәеп зур бәйрәмен оештыра. Мондый игелекле эшләрен аның тагын да санарга мөмкин булыр иде. Күренекле актерыбыз Ринат Таҗетдин 2005 елда булган кичәдә Шамил Закировка былай дип мөрәҗәгать иткән иде. 40 елга якын бергәләп эшлибез әйбит. Бер театрда, шуңа күрә миннән дә сезне әйбәтрәк белүче юктыр. Мин шуны әйтмәкче булам, Шамил Зиннурович, сезнең миңа калса менә бер генә көндә үзегез өчен яшәгәнегез юк. Сез халык өчен яшисез, сез тамашачыларыгыз өчен яшисез, сез театр өчен яшисез. Инде әйткәнебезчә 2005 елда үткән бу кичәдә Шамил Закировка багышлап яңгыраган шигырьләр шактый булды. Аларның тагын берсен тыңлыйк. Аны Хәлим Җәләл укый. Аркаил Зәйдулла, театр иясе Шамил Закировка. Йорт иясе дигән сүз бар бездә. Димәк, инең жаны котыдыр, юанышы, иясе кем дисез? Театрның, сәнгать йортының. Йорт иясе йорттан айрылмый. Иртән дә ул монда, кичен дә, көндез төнне бөтерелә шунда сихри театрның эчендә. Әкияти бер серле зат күрәсең. Изләгәнгә сирәк күренә, югыйса бит утырырга тиеш, аяк бөкләп сәхнә түрендә. Үз бүлмәсе аның бар икән бит. Бүлмә генә түгел, кабинет. Анда үтәм дигән кайберәүләр юктан гына китә абынып. Әйләнгәндәй сәхнә, язмышлар да әйләнәләр икән. Күрәле, үзләренә сиздермичә генә гади бер ия тирәли. Гаип булса кайчак театрдан, белә һәркем аның хакында. Үзе китсә сүзе кала аның, янәшәдә генә, якында. Һәрбер актер үзе бер йорт сыман. Һәрбер актер үзе тамаша. Тик театр иясенә генә бөтен юллар килеп тоташа. Йорт иясе кебек рәхимле ул. Сүзең белән бары аш уен. Алла сакласын, тик кемдә булса, китерә калса аның ачуын, ярсып чыгар эштән, әллә кайдан ялкын, мәрткә киткәннәрне уятыр, кызуланыр сәхнә әйләнеше, һәм алга ыргылыр театр. Йорт иясе дигән сүз бар бездә. Димәк, инең жаны котыдыр, юанышы. Иясе кем димсез? Театрның, сәнгать йортының. Бергәләшеп без эзлибез аны. Килә аңа башны иясе. Кайда, кайсы тарафларда икән бөек
театрның иясе. Яхшы сүзе безгә жан азыгы. Исеме дә күптән йөрәктә. Һәр кем белә ничек табыласын. Йортсыз, җирсез артист бигрәк тә. Сүрән салсаң театрым диеп, өн чыгарсаң ярдәм чакырып, күңелләргә ия булып шул чак пәйда була Шамил Закиров. Шамил Закировның химия технология институтындагы сабакташы, иҗатташы, узак еллар Академия театрында һәм филармонияда администратор булып эшләгән Фәридун Ибраһимовны тыңлыйк. Моннан 10 ел элек булган бу кичәдә ул халыкка Шамил Закиров белән булган уртак серләрен ачты. Шамил Зиннурович бөтен булышы, тормышы белән укытучы кеше, аның хезмәт кенәгәсендәге иң беренче язу Чистай районы Чуаш Елтаны мәктәбенә урыс теле укытучысы итеп билгеләргә дигән беренче приказ язмасы тора. 1960 елларда барган советская власть есть электрификация всей страны плюс химизация дигән пропагандага ышанып, без 60 елны Казан химия технология институтында җыелдык. Ләкин бөтен безнең сөйләгән сүзләребез, безнең укытучыларыбыз, туган ягыбыз турында һәм алар арасыннан Шамил Зиннуровичның иң яратканы, иң күңеленә уялып калганы рус теле укыткан Анна апасы иде. Аның сөйләгәннәрдән бер генә нәрсә. Менә мәктәптән соң айлы матур кичләрдә яз көне бөтен класс белән шушы Анна апага ярып чыгадырык без урманнарга, кырларга, табигатькә. Ул беренче тапкыр безгә йолдызларны санарга өйрәтте, карарга өйрәтте. Айга карап, аның яңа айма, иске айма икәнен аңлатты. Ай урагы айга, янына сызык сызгач р хәрефе килеп чыкса яңа ай, димәк растущий, әгәр с хәрефе булса старый месяц, иске ай дип аңлаткан. Кайчандыр менә шушындый мин аны күрмәгәндә укытучы Шамил Зиннурович аркылы миңа әллә нинди бер бөек кеше булып калды. Безнең укытучыларыбызга карата мәхәббәт шул хәтле көчле иде. Шамил Зиннурович шигырь язды. Ак канатлар дип аталган ул шигырен Чистай районының Муслим район урта мәктәбендә укыткан Анна апага багышланган иде. Һәм без икәү аны җыр итеп иҗат иттек. Ләкин ул елларны Равил Файзуллиннар, Зөлфәтләр иҗат иткән заманда мин шигырь яздым дип кешегә әйтү, Җиһановлар, Ключеровлар иҗат иткән заманда мин җыр яздым дип кешегә кычкырып йөрү бик зур ятсызлык, мәгънәсезлек булыр иде. Шуңа күрә без бу җырны хәтта үзебезнең белән бер бүлмәдә торган җегетләр югында гына качып кына җырлый идек. Хәзер шушы форсаттан файдаланып, мин барбер Шамилнең беренче язган шигырьләрен сезгә җыр рәвешендә әйтеп китмәкче булам. Акка яным калды мәктәп каршысында, апам сине дә калды дәфтәрем, ядкәрем, ак канатлар бирдең, очракка дидең, озатканда туган мәктәбем, ак канатлар бирдең, очракка дидең, озатканда туган мәктәбем. Ак көмешләр кунган чәчләреңә синең, сирен чәчәкләре сайладым, кададым, уйчан күзләреңә, көләч йөзләреңә. Соңгы тапкыр апам карадың, кичкән чакта ярсу тормыш диңгезләрен. Ак канатым бәлки арырсың, талырсың, хәл җыярга кайтсам, сиңа каяным, башың иеп каршы алырсың. Шуннан соң кичәне мәшһүр җырчы Илһам Шакиров дәвам иттергән иде. Фәридун, студия вакытларында язган җырыгыз сүзләрендә, музыкасында үзегез язган икән, бик матур язгансыз. Җылата язды. Без Шамил белән алар студент чакларда ук танышый дигәндә,
Алар үзләренә күрә сәяр труппасы оештырып, спектакльләр, концертлар куеп йөриләр иде. Ул һаман да шул сәнгатькә тартылды, сәнгатьне яратты һәм театр училищесында да укыды. Ул икесен бергә ялгап барды. Хәзер бер заманны, әле шул студент вакытта мин бер программа эшләргә уйладым. Ул фақат татар халык җырларының гына торган программа иде. Һәм анда үзебезнең татар, башкорт шагыйрьләреннән, борынгы шагыйрьләрдән шигырьләр тупларга тиеш идек. Һәм ул аларны бөтен библиотекалардан казынып, тигендә жүгереп, монда жүгереп, бер антология кебегрәк иттереп шигырьләр җыйды. Һәм шул программада ул шигырьләр сөйләнде, аның артыннан җырлар җырланды. Һәм ул программа өчен генә түгел, бу инде 66 елда, аннан соң элек бит октябрь бик модада иде, җырларым сен октябрь дигән һәм шушы татар халык җырлары дигән программа өчен Тукай премиясе бирделәр. Ләкин менә Шамил бик жүгереп йөрсә дә күләгәдә калды. Гафу ит инде. Камал театрында мен инде 50 елларның башыннан бери беләм, күпме директорлар эшләде. Ләкин аларның арасында иң узак, иң тотыраклы эшләгәне менә шушы Шамил Зиннурович булды. Бу бит инде үзенә күрә бер каһарманлык, шулай бит һәммәсен дә ултырып җибәрде. Аннан соң менә бүтән монда биредә эшләүче артистлар, актерлар һәммәсе дә аның кешелеклелеген, аның кеше җанлыклы һәм сәнгать җанлыклы булуын инде искә алып сөйләр. Кайчан гына очрасаң да, кайчан да сөйләшсәң дә. Ул кичәдә, моннан төгәл 10 ел элек, Галиәскәр Камал исемендәге театрда Шамил Закировның иҗат кичәсендә җырчылар, биючеләр сәхнәгә чыгарга чират торды. Юмор шаян сүздә туктаусыз агылды. Камал театры артистлары яраткан директорларын, Шамил абыйларын котлап, юмористик тамаша әзерләгәннәр иде. Шаян сәхнә, ләкин шаяру гына булса да, төбендә олы дөрестлек ята. Анда Шамил Закировның кешелеклелек, ярдәмчеллек кебек сыйфатлары ачык күрсәтелгән. Җәмәгать, менә котлауга кадәр минем бер-ике генә үтенечем бар иде. Шамил Зиннурович, 87 яшьлек күршем Камал театры фанаткасы. 2 атна инде депрессия кичерә. Кичләрен шуның белән сөйләшеп утырырга театрның 1-2 яшь популяр артистын җибәрсәгез, бик изгәш булыр иде, Шамил Зиннурович. Шамил Зиннурович, юбилеем якынлаша. Миңа ат кирәкми. Акка гына булса да, машина кирәк. Шоферы белән бүләк итсәгез, әйбәт булыр иде. Шамил Зиннурович, мине бер кайчанда бер кайда алып барганыгыз юк. Бу юлы Төркиягә нагрузка булып барырга минем чират. Шамил Зиннурович, гел бергә яңа ел каршылый торган дусларымның Башкортстаннан туганнары кайтып төште. Шуларга прописка ясарга иде. Шамил Зиннурович, ванна бүлмәсендә кайнар су әкрен агы башлады. Сантехник җибәрсәгез иде. Ой, Шамил Зиннурович, 2 көн инде телевизорым эшләми. Ремонтлыйсы иде, зингар өчен ярдәм итегез. Шамил Зиннурович, бик шәнтәев кайтыгыз инде берәр спектакльдә берәр заметныйрак роль бирсен. Шамил Зиннурович, депутат кассасында билет биткән. Воркута поездына сез генә билет таба аласыз икән. Пожалуйста, мин кабатламыйм. Шамил, урта бармагыма бик шикле бер шуп кадалган, кая илтәсең мине? Шамил Зиннурович, Фәринде рәнҗетмәгәнде. Фат абыйга әйтегез, җырлатсын инде аны. Правком председателе буларак сорыйм, ярыймы? Идел буеның ширкисез урыныннан 5-6 суты җир алырга иде, Шамил абый. Шамил туган, авылдашлар запойда бик талантлы крестьяннар. Ничектер аларны кодировать итәргә иде, ничектер? Бул шалмассыз микән? Шамил Зиннурович, татарча бик әйбәт сөйләшә торган милләттәшебез айныткычка эләккән. Чыгарасы иде. Гафу итегез. Менә мин уйладым да, Шамил Зиннурович, Мәскәүдән Русиянең мөфтие Равил Гайнетдинне чакыртып алыйга, эшкереп китәр менә барыбызны да. Ризамын, Шамил Зиннурович. Рәхмәт. Артистлар җырлый сериясеннән компакт диск чыгара башлагансыз, Шамил Зиннурович. Бик изге эш бу. Ихлас күңелдән рәхмәт сезгә. Хәзер кемнең чираты булыр икән? Күбәлә гөлләргә худыгачы гөлләр тибрәләр микән? Крәләрдә сорыйлар, Шамил абый, крәләрдә сорыйлар.
Артистлар арасында бер альтруист юк име? Менә мин сезнең коллекцияга якут телендә Коръән эзлим. Якутлар башында бит инде яхут тора. Бер яхутка мөрәҗәгать иттем, 100% обещать итте Шамил абый. Шамил Зиннурович, Фәрит Рафкатовичка әйтергез. Тыңласа сезне генә тыңлый. Яз җиткәч репетицияләрен туктатсын, дашымны сагындым. Шамил абый, тишим катыйсызлый калса, зинһар өчен машинагызны биреп торып, теге таныш врачыгызга әйтерсез әле, яме? Аннан соң икәү бергә утырып барсак, тынычрак та булыр иде. Рәхмәт. Шамил Зиннурович, ну нишләп инде аптекаларда сизофалин юк? Шамил абый, үги кыз спектаклен уйный нервларыбыз какшады. Безгә мат помощь бирә алмассыз микән, Шамил абый? Шамил Зиннурович, шул үги кызы спектаклен тагын да күбрәк уйнарга иде. Карашам Зиннурович, бу турда зинһар икәү генә белик әле. Бер артистыбыз спектакль вакытында 2 сүз әйтүгә шабыр тиргә батып чыга. Начар авыру таратып йөрми микән? Шамил Зиннурович, төннәрен ишек алдында этләр бигүли чорасын күргә иде. Шамил абый, миңа звание бирсәгез, зарплатымды артырмы икән? Шамил Зиннурович, татар зиyaratында урын бетә башлаган бит. Нәрсә урлыйбыз, апаем? Хатынның сводный братының хатыны беренче малайы туган. Шунда таможняда декларация товар белән тотканнар. Зинһар өчен шуны коткарыйга. Шамил Зиннурович, урамда бер бик положительный кеше эш эзләп йөри. Сезнең сатылыгызның номерын бирдем, ярдәм итәргә иде. Жәл бит. Шамил Зиннурович, күрәсезме, сездән башка бер эш тә бармый? Җир шарында әйләнмәй зинһар өчен утырмагыз инде анда. Килегез безнең янга. Елда Галиәскәр Камал исемендәге театрда үткән кичәнең язмасын тыңлап, Шамил Закировның якты рухын искә алабыз. Кичәнең иң ахырында Шамил абый үзе чыгыш ясаган иде. Тыңлыйк әле. Уйланып тыңлыйк. Бу вакыйгадан соң инде 10 ел үтеп тә киткән. Шамил абый үзе дә хәзер инде мәрхүм, ләкин аның шул чакта әйткәннәре бүген дә актуаль, бүген дә мөһим. Театрның киләчәге ул бүген эшләнә. Бездән тора, бөтенебездән дә. Бүген менә шушы труппа сәхнәгә чыгып басты. Без юбилейлар вакытында труппаны сәхнәгә чыгарабыз. Бөтен зал ах итеп куя безнең труппа чыккач. Күрәсезме безнең нинди труппа? Анда 46 артист эшли. Аларның һәрберсе йолдыз. Бу бик зур көч. Борис Паюровский әйтә, язды, беренче тапкыр язды. Камал театрын ул уникаль труппа звезд дип язды. Мин горурланам, безнең труппа звезд. Мондый театр әле яшәргә тиеш. Мин горурланам безнең театрыбыз белән. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Сез бирегә безнең театрны зурлап килдегез. Шул исәптән миңа да хөрмәт күрсәтеп килдегез. Бик рәхмәт сезгә. Биредә минем туганнарым утыралар, күп туганнарым. Без 6 бер туган, аларның балалары, безнең җизниләребез, алтын җизниләребез, алтын баганалар булып. Безнең киленебез әнә Розия Алина Кабаеваның туганы ул. Алина Кабаева беләсез бит инде, Россиядә иң матур спортсменка. Ул бит Розияның бик якын туганы. Алар бөтенесе шундай матур кешеләр, бөтен нәселләре белән алар матурлар. Розия минем киленем. Биредә бөтен туганнар безнең җыелган. Рәхмәт сезгә, барыгызга да. Мин билгеле Марсель Салимҗановны искә алам, аны сагынам, аны юксанам. Рәис Киямыч безнең театр институтындагы актерлык факультетын ачырга Рәис Киямыч ярдәм итте. Бу бинаны төзеп бетергә Рәис Киямыч ярдәм итте. Без аны бик сагынабыз бүгенге көндә. Минем биредә Ринат энем утыра. Ринат гаиләбезнең, бөтен зур нәселебезнең терәге, ул бөтенебез өчен дә терәк, ул бөтенебез өчен җитәкче, ул начальник безнең бөтенебез өчен. Без аның сүзен бөтенебез дә тыңлыйбыз. Ринат ул шундый безнең акыллы кеше. Аны шундый урынга сайлап куйдылар һәм без аның белән горурланабыз. Рәхмәт, Ринат. Мин сезнең барыгызга да уңышлар телим. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.
Моннан түгел 10 ел элек Шамил Закировка 60 яшь тулган көнне Камал театрында менә шундый кичә булган иде. Хәзер инде ул чаклар сагынып сөйләргә генә калды. Шамил абый гомерен халыкка хезмәткә багышлап, җуелмас якты истәлекләр калдырып китте. Һәм милли сәнгать оешмаларының җитәкчесе нинди булырга тиеш икәнен күрсәтеп китте. Шуның үрнәген биреп китте. Гомумән, татар зиялысы нинди булырга тиеш дигәндә, без әле милләт өчен йөрәген биреп яшәгән, янып яшәгән Шамил Зиннур улы Закировны күздә тотачакбыз. Исеме халык күңелендә, урыны җәннәт түрендә булса иде дигән теләктә калыйк. Hürmetli radyo dinləyicilər, tapşırığımız tamam. Sizdən xat xəbər kütüb qalırız. Tapşırığının müxərriri Nəsim Akmal, rejissörü Рамил Hidayatullah, тавыш операторы Гүлсә Жаббар. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.